тапшыруыбызда айрым бер бәйрәм иртәсе буларак, Югары Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Надыршина Равилә Абдулалим кызына багышланган котлау хатлары яңгырар. Беренчеләрдән булып аны улы Рафаэль, килене Фәхимә Надыршиннар балалары белән, кызы Фәхимә кияве Камил Алмакаевлар балалары белән, кызы Алсу кияве Ринат Алмакаевлар балалары белән котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз әниебез чын авыл баласы буларак 8 еллык мәктәпне тәмамлап, Алга колхозына фермага бозау караучы булып эшкә урнаша. Бар гомерен туган авылына җиңел булмаган хезмәткә багышлый. Бер урында гомере буе эшләп, шуннан ук лаеклы ялга да чыга. Намуслы хезмәте өчен хезмәт ветераны исеменә лаек булды. Гомеренең төп асыл мәгънәсе гаиләсе иде аның. Яраткан тормыш иптәше, сөекле әтиебез Исмаил Тагир улы белән 40 ел бергә яшәп, бер ул һәм 2 кыз үстереп, олы тормышка чыгарып җибәрделәр. Кызганычка каршы, әтиебез, әниебезнең бар канаты вафат булды. Әлеге кайгыны җиңеп чыгарга аңа күп санлы бала оныклары ярдәм иткәндер дип уйлыйбыз. Элеккеге замана таләпләре буенча алар озак еллар кайнана-кайната белән яшәделәр. Олылап, хөрмәтләп соңгы юлга озаттылар. Төп йорт хуҗалары буларак читтән килгән туганнарны да ачык чырай, тәмле сүз белән каршылап кунак итә иделәр. Хәзердә анардан бер генә дә кеше өзелми. Бүгенге көндә ул лаеклы ялда, балаларының, оныкларының, оныкчаларының шатлыкларына куанып яши. Тормыштан нинди генә җилләр иссә дә, әниебез сынмастай тал тирәк сыман көчле булырга тырышты. Безне тәртипле итеп тәрбияләп үстерде. Хәзер инде буй үсеп, үзебез олыгайсак та без аның өчен һаман сабый булып калабыз. Әнкәебез, күз нурыбыз, җаннарыбызны җылыткан өчен, авыр чакта ярдәм иткән өчен, төпле киңәшләрең, җылы сүзең, нурлы йөзең, шатлыкларыбызга сөенеп яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа, әниебез. Чын күңелдән безгә ана мәхәббәтен татытып, җан җимешем, балам дип, иркәләп, сөеп, назлаганың өчен рәхмәт. Сиңа авыр сүзләр әйтеп, күңелеңне рәнҗеткән булсак, гафу ит. Озын гомер телибез, хәсрәт кайгы күрмичә, һаман шулай безгә терәк булып, матур яшәсәң иде. Әникәем, ак күңелле фәрештәбез, пак күңелле кешебез. Синең хәер-фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул, йөрәк маем, зинһар бүтән елама. Балаларым читтә диеп бер үк ялгыш уйлама. Без еш кына кунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса синең өчен җаныбызны бирербез. Синдәй әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсле әниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Шатлыкларың артып торсын. Балалар белән бергә яшәйек чибәрәкәттә, терәк булып гомергә. Хөрмәтле Равилә Абдулалимовна, чын күңелдән матур теләкләргә дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә балаларыгыз сайлаган җырны яңгыратабыз. Ömürler yaz gibi gütedi, çalışaşını kursen de uftanma. Yaz gile de gide, ömür şulay öte, uftanma, uftanma, uftanma. Yaz gile de gide, ömür şulay öte, uftanma, uftanma, uftanma. Uftanma bittiğinin uzvanı
насип булган вак бәхет зур шатлык ятты көн әле бит узамаган сиңа насип булган вак бәхет зур шатлык ятты көн әле бит Ömürler yaz günü gütedip Şal şaşını kursen de uftanma Yaz biledek gide ömür şulay üte Uftanma, uftanma, uftanma Yaz biledek gide ömür şulay üte Uftanma, uftanma, uftanma Uftanma, uftanma, uftanma Uftanma, uftanma, uftanma Равиля Абдулалимовна Надыршинаны 75 яшьлек юбилейлы гомер тантанасы белән ихластан абысы Фатих Абдулалимович, җиңгәсе Зәйтүнә Зәкәриевна, уллары Наил, кызлары Әлфия гаиләләре белән котлап, йөрәк түрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен җиткерәләр. Туганнар дус, тату, үзара ярдәмләшеп, аралашып яшәгәндә, авырлыклар да җиңелрәк үтә. Әйе, без үз гомеребездә барыбызда җитәрлек югалтулар, борчулы көннәрдә үттек. Ләкин гел бергә булуыбыз безгә ярдәм итте. Равиләбез безнең алтын куллы хатын-кыз. Кулыннан килмәгән эше дә юктыр. Шундый уңган хуҗабикәне бик сирәк очратырсың. Аның тырышлыгы һәм тәртиплелеге балаларында да чагыла. Сеңелемнең киң күңеллелегенә таң калабыз. Ул барыбызга да вакыт таба. Кирәк чакта юата да, аңлата да белә дигәндәй. Без аның ныклыгына, шул ук вакытта сабырлыгына сокланабыз. Матур узган тормышларына карап, әле ярый шундый кешебез бар дип горурланабыз. Йомшак күңелле сеңелем, җылы сүзләрең, акыллы киңәшләрең, һәр вакыт ярдәмгә әзер булуың өчен рәхмәт сиңа. Кадерлебез безнең. Ходай биргән гомереңдә күпме авырлыклар күтәреп узгансың, сынмагансың, сыгылмагансың. Ә берсеннән берсе чибәр, энҗе бертегедәй балалар үстереп, хәзер шуларның уртасында балкып утырасың. Беребезне дә онытмыйсың. Безнең балалар сине бик якын итеп күрәләр. Чөнки син алар белән бергә борчыласың, алар белән бергә елмаясың. Кирәк икән таләпчән дә була беләсең. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Мәхәббәтнең бизәгедер җиргә туган һәр бала. Абыйлы кеше бай кеше, сеңел бүләк Худайдан. Без ике бертек бер туган. Миндә син бар, синдә мин бар, аерылмасынчы юллар. Апа дигән изге исем, изге җанлы сеңелем. Хәл сорашсаң, рәхәт була, назга тула күңелем. Төрле булсак та без уртак туганлык хисе. Бер шатлыкны икегә бүлсәк, сөенеч арта төсле. Сизәм, барлык уйларымны син минекен тоясың. Син бит миңа терәк булып, кирәк булып тугансың. Кышның иң азагы белән туры килә туган көн. Матур кышлар белән бергә син дөньяга туган көн. Якыныбыз Раббым кылы. Сиңа саулык сорыйбыз. Сиңа бүген иң изгесен теләкләрнең юллыйбыз. Сеңелем, кадерле кешем син, урының йөрәк түрендә. Менә котлап бәйрәмеңә җыелыштык бүген дә. Елмай килсә авырлыклар, уфтанма да, зарланма. Бетте инде сабырлыгым диеп, зинһар уйланма. Әле алда насыйп булсын тагын бик күп торырга, ике дөньяның бәхетле күркле колы булырга.
G'ururligim cheksiz mening. Sen yaqin kishim deyip, ruxsat et bayramingga da yong'iratirga jir berib. Hurmatli Ravila Abdulalimovna, motor yubileyigiz muborak bo'lsin. Shiratdagi jirda bari sizning uchun yang'iray. Алкы-салкы яшәү түгел, килә таулар үрен яулыйсы, салган эзләреңнең җимешләрен еллар үткәч санап барлыйсы. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара, моңгай сырлана, яшьлекләргә кайтып булмый яңадан. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара, моңгай сырлана, гомерләрне үтеп булмый яңадан. Үткәннәре үкенечсез, гомерләрне зая гизмәдек. Шуңадырла язмыш язганларга бәхет шатлык белән түләде. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара, моңгай сырлана, гомерләрне үтеп булмый яңадан. Эшлисе эшләр сансыз әле, йөрәк кенә көчендә булсын. Без өлгерә торыйк, изгелекләр кылыйк, елларның шәбе алда торсын. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара, моңгай сырлана, гомерләрне үтеп булмый яңадан. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара, моңгай сырлана, яшьлекләргә кайтып булмый яңадан. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара, моңгай сырлана, гомерләрне үтеп булмый яңадан. Яшьлекләргә кайтып булмый яңадан.